Менә тагын төшкә кердең бүген. Имеш, елыйм, ә син көләсең. Аңламыйсың? Бәлки, юк, аңлыйсың. Барысын да яхшы беләсең. Син көләсең, ә мин ике учлап яшьләремне сөртәм битемнән. Аңламыйсың? Бәлки, тырышмыйсың. Китәм. Юк, үкенмәм. Уяндым да, шул төшемне юрап, таңга кадәр күз дә какмадым. Арлы-бирле йөрдем бүлмә буйлап. Тик җаныма урын тапмадым. Бу урамнан синең исең килә. Җибәрмиләр хисләр капканы. Элек бәхет булса, хәзер газап. Тоеп яшәү синең барлыкны. Кайсы җиңәр? Йөрәк сине сорый. Акыл гына тота куллардан. Хисләремнең дилбегәсен атып, мин 100нче кабат алданган. Безнең сөю кемгә кадерле соң? Минем өчен, әйе, зур байлык. Әмма сиңа чираттагы уен, таптап үткән иске яңалык. Бүген сине тагын себереп түгәм. Йөрәгемнән мәңгелеккә сызам. Инстаграмны чистартамын синнән. СМСлар, WhatsApp, Telegram. 1 минутлык ләззәт, күпме борчу. Бер тамчы тик калды горурлык. Урамнардан аска карап атлыйм. Көчләр туплап, каршы торырлык. Мин исермәм башка назлы сүздән. Күзләр сатсын, ярар, килешәм. Йөрәгемне илтеп адаштырып, кайтып киләм. Галәм читеннән. Ринат Алиескер.